Birinci Hatır günüde bir türküm aktivist tarafından 89. yılda ötkürüldü. Ул мин үзем беренчесендә катнашмадым. Ничектер ул бик тар даирә арасында гына, бигрәк тә Фәүзия Бәйрәмова тирәсендә тупланган кешеләр арасында барлыкка килде ул идея һәм алар аны шул ниндидер бер ул киң форматта узмады. Хәтерләвемчә, алар Кремльгә барып, Сөембикә манарасы янында шул дага кылып, шундый бер җыен формасында оештырылды. 1989 yılda indi şoqtay сизелә башлаган иреклек нәтиҗәсендә татар вәкилләре әле 1552 елда ук югалткан дәүләтчелек идеясын яңадан күтәреп чыга. Буыннан буынга күчкән менә әби бабаларыбыздан ишеткән шул ук Сөембикә легендасы, ул бит дәүләт булу легендасы. Һәм ул аны безгә әбиләребез, бабаларыбыз сөйләп белгән нәрсә, безгә аны мәктәпләрдә укытмадылар. Шуңа күрә ул бар иде. Казан ханлыгы булган, яулап алынган, ләкин ул ничектер теге аң турында сөйләнми. Шуңа күрә теге ниндидер бер табу кебегрәк бер нәрсә иде ул. Bir yıldan соң 90 елда Хәтер көне мәйдан тутырып меңләгән кешене җыя. Шәһәр үзәгендәге Ирек мәйданындагы митингтан соң халык Казан кирмәненә, Сөембикә манарасы янына кузгала. Хәтер көненә чыгучылар татарның дәүләтчелеген торгызуны таләп итә. 2000 еллар башыннан Путин хакимiyet учурында Хәтер көненә мөнәсәбәт үзгәрә башлый. Акрынлап башта Ирек мәйданындагы митингны һәм Казан кирмәненә йөрүшне тоялар. Аннан Камал театры янындагы мәйданда җыелу һәм Җамик мәчете янындагы урам йөрүше дә тоела. Соңгы беренче елда аз санлы митинглар үзәктән читтәге Тинчурин паркында узып килде. Русиянең Украинага каршы сугыш башлауыннан соң Хәтер көнен уздыруны рөхсәт итми башладылар.